Здравствуйте, дорогие телезрители! С вами Фабрика подарков и я, Рашида Буранбаева. Хаумагат хурматлы телевизор караусларыбыз. Эфирда бүлектер фабрикаға тапшыруы студияла Рашида Буранбаева. Котлау хаттарынан түзілген тапшыруыбыздың киләһе сығарылышын башлайбыз. Рима Касим кызы Камалованы балалары, ыныклары һәм бөтен туганнары 70 яшьлек күркәм юбилей белән кайнар котлыйлар. Безнең әнейбез, нәнәйбез, апабыз Рима Касим кызы һәр кемгә карата бик тә игътибарлы кеше, бигрәк тә туганнарына. Кирәк шакта урыны киңәшләрен биреп, бар яктан да куршалап, яклап кына тора. Безнең урта гаиләбездә татулыкны, җылылыкны саклап торучы кешебез дә ул безнең кадерлебез. Күшле рухлы, акыллы, йомарт, әнәйебезне, апабызны Рима Касим кызы Камалованы 70 яшьлек күркәм тантанасы белән тәбриклибез. Һәр вакыт шундый изге күңелле ихлас, күңелшәк булып калуын телибез. Сәламәтлектә, күңел тынычлыгында озын-узак безне куандырып яшәргә язсын сиңа безнең газизебез дип язалар аның якыннары. Туган көннең юбилеең белән тәбриклибез ихлас күңелдән. Озын гомер, сәламәтлек, бәхет шул теләкне кабул ит бездән. Хөрмәтле Рима Касим кызы, якыннарыгыз сайлаган җир бүләкне рәхим итеп кабул итегез. Шимик бу матур таңнарда ни сили тибрәреп асыл кыштарда тыңлашы сандугач серләрен көйлиш ул минем хисләрне өздереп сөйлиш тыңлашы сандугач серләрен
Серлитамак славился и славится своим трудолюбивым народом. Ветеран станкостроительного завода имени Ленина Виктор Иванович Макаров – один из таких людей. Он родился в 1940 году в Стерлибашевском районе. Как и всем детям того времени, ему пришлось очень рано повзрослеть. После армии устроился в Серлитамакский станкостроительный завод имени Ленина учеником-электромонтажником. Работа ему понравилась, и вот уже 50 лет он до сих пор работает там же. Является высококвалифицированным наставником для своих молодых коллег. За годы работы Виктор Иванович Макаров был награжден многочисленными грамотами и наградами, а недавно его удостоили звания «Почетный машиностроитель Российской Федерации». Уважаемый Виктор Иванович, Стерлитамакское телевидение поздравляет вас с получением высокой награды и желает не останавливаться на достигнутом. И сегодня к нам в студию пришли вас поздравить ваши родственницы Зоя Михайловна и Нина Михайловна. Дорогой Виктор Иванович, я хочу поздравить тебя хорошей песней за твой многолетний труд на заводе имени Ленина и пожелать тебе всех благ и долгих лет жизни. Уважаемый Виктор Иванович, я хочу поздравить тебя с присвоением звания почетный машиностроитель Российской Федерации и пожелать тебе крепкого здоровья, успехов в дальнейшем. Желаем и впредь быть хорошим наставником для молодежи. Поздравляем! Уважаемый Виктор Иванович, сейчас для вас прозвучит песня в исполнении Николая Рыбникова. Когда весна придет, не знаю, пройдут дожди, сойдут снега, но ты мне улица родная и в непогоду дорога. На этой улице подростком гонял по крышам голубей, и здесь, на этом перекрестке, с любовью встретился своей. С любовью встретился своей, теперь и сам не рад, что встретил. Моя душа полна тобой. Зачем, зачем на белом свете есть безответная любовь? На свете много улиц славных, но не сменяю адрес я. В моей судьбе ты стала главной, родная улица моя. В моей судьбе ты стала главной, родная улица моя. Рузиля Рашидқызы Насырова шушы көннәрде алтын юбилейін белгілей. Аны күркем бәйрәме белән ире Флюр әнисе, уллары Руслан белән Артур келіні, апалары, сіңлілері, иркәсі Ринат, құда-құдағылары, ыны қынықшалары һәм бөтен туғаннары матур тантанасы белән құтлап, иң ізге тіләкләрін жеткерәләр. Рузиля Рашидқызы Ғафури районы Ялқызқайын ауылында дөньяға килә.
Тарыш қыз орта мәктәпті тамамлағаннан соң сәлі тамақта ашнақшы кондитер хүнәрін өзләштірә. Шушы шәһәрдә эшкә қалып, озақ йыллар намыз белән эшли. 1986 елда Тәлғәт Шамсутдиновқа тормышқа чыга. Ике уллары туа. Қызғанышқа қаршы Тәлғәт яшьлегенә вафат була. Рузилә Рәшит қызы улларын жил яңғыр тидермичә ялгызы тәрбиәләп үстерә, укытып, үз аллы тормыш юлына чыгара. Әлеге көндә алар әниләрен куандырып, үз аллы эшләп йөриләр. Бүгенге көндә Рузилә Гүлнур Мөхетдин улы белән тормышланып, бәхетле гомер кешерә. Рузилә Рәшит қызы һәм Гүлнур Мөхетдин улы кулларыннан килгәнчә балаларына ярдәм итәләр, оны кунакчаларына карап сөенеп яшиләр. Қадырлы біз бізнің Рузилә Рәшит қызы. Сені шын йөрәктән көркем тантанаң алтын юбилейің білән құтлайбыз. Көңілебізден шыққан ең ізгі тілекләрі бізіні қабул ет. Келер күндәрің қояшлы, туар таңнарың аяз яқты болсын. Құдай өзіңе тек шатлықтар ғына келтіріп, бізнің үшін сені сақлап, бәрәкәтлі мол тұрмышта әлі нешексің, шулай көтәрің кекейіп шырнауында яшәрге насип етсін сеңа. Шаулап, гүрләп яшә бу дөньяда, йөрәгіңдән шатлық кетмәсін, иртә таңнан шыққан назлы қояш күн дә сеңа бәхет өстәсін. Хөрмәтле Рузилә Рәшит қызы, Зөлфия һәм Жәүәт Шакировлар башқаруындағы «Ғөмірләр балқышы» жыры тек сезнең өчен яңғырай. Ғөмірләр балқышы, яшьлектә дисәләр дә, сигәләргә салкын җилләр, карлар сибеп исәләр дә, әле бит әле генә, иң матур мәле генә. Яши башлаган без кебек, шат белеп тәмен генә. Әй ғөмер, бер вакыт бер, тагын бер балкырга, йөрәктә кояш чыгып, таң булып батарга. Әй ғөмер, бер вакыт бер, тагын бер балкырга, йөрәктә кояш чыгып, таң булып батарга. Җиннәрне сызганар, әйләнеп караганда тормас өчен кызарап, әле бит әле генә, иң матур мәле генә. Яши башлаган без кебек, шак белеп тәмен генә. Дә
Дорогие телезрители, на этом наша передача подошла к концу. Хромата тамашасылар ұшыны мүнен тапшыру болы иңақларға вақытта етті. Яқындарығыда туған күндәрі, юбилейдәрі, хэм башқа байрамдары мүнен қуандырға тілі егедекен Бүләктәр фабрикаһы тапшыруына 22-58-67 телефоны бойынса шылтыратығыз. Хәзің мүні Рәшиде Буранбаева болды. Хау болығыз. Обворожительный. Роскошный. Неповторимый. Макияж от Снежанны Казаковой. Твой образ, твоя тайна. Одежда ведущей предоставлена магазином модной женской одежды «Концепт Клаб».